проблема ичектер ул башта көтөрүлдү эмес, социаль эме масса көрөм шорлорда, анан ичектер ките башлады, бизге шишилди кебегинде. Эми анда ушул халда калалар, аттыктарлар һәм үз алдык нидер бер шундый бер чара уштырырга, кеше таманчалыктарга игътибарын эме һәм акча җыелса, әлбәттә, аларга шулай сынчаларга күчерүдә шулай. Берсенкәдә кемдер татарларга булсын, татарлардан башка, эме ул табигый хәл. Яна диде милли хис дип санамыйм, бу нидер бер үзеннән кешегә булышу, эме кешегә булышу беренче иң табигый хәлләрдән берсе инде, эме. Әлбәттә, безнең хедлайнерыбыз, айдамас паровозыбыз шундый мабай, Илдар Баракшин, ул бик еш чыгыш ясамый. Һәм без аны Русенкәне менә шул Хайрия концертына махсус итеп чакырдык, ул ризалашты. Шулай ук мин үзем чыгыш ясыйм һәм берничә яшь җырчы Оскар төркеме, Оскар һәм С7, С5, ике яңа яшь төркемебез Джуна һәм Илнар Байназаров. Китәсең, туганым, китәсең, аткан айга авыр китәсең. Безнең юганда кемдер босанда начальник, без берничә координаторында Саша Долгов, Алсу Исмагыйлова, Мира Сагитова һәм башкалар. Менә төрле җирләрдән акчалар килеп тора. Кешеләр үзләре җибәреп торалар. Менә Юсуфшан абзый дигән бер абыйны сайладылар, авыл халкы аның ревизия комиссиясе да бар. Ул үзенең картасын менә бирде. Кеше шунда җибәрә. Мәсәлән, күптән түгел генә мин үзем барып кайттым Кабанарта мәчетенә. Алар шулай ук бер җомга намазыннан соң игълан иткәннәр һәм бер ящикны аерым менә шушы 9 һәм Казанлы авылы халкы өчен җыйганнар. Мин үзем менә үз кулым белән ялгышмасам 20 меңгә якын акчаны алып киттек. Без аны да шулай ук Юсуф җан абыйга күчерәчәкбез Алла берсә. Беренче чиратта ул халыкка ярдәм күрсәтергә тиеш. Икенче яктан менә бездә 1000 километр арада яшәсәк тә татарларга ярдәм итәргә әзер дигән менә шушы әйберне күрсәтергә тиеш. Ничектер без оештырабыз да, алар килеп җырлый гына түгел, менә алар да теләктәш белдерә дигән сүз бит инде. Иң беренче чиратта хәйрия максатыннан килдем бу концертка. Кичәдән шундый яңа форматта булган милли көйләрне тыңлаган, милли җырларны тыңлаган, шундый сыйфатлы музыканы ишетергә, яңа төркемнәрне, яңа яшь буын җырчыларны күрергә килдем. Бу шуннан да йөрәктән килә торган хәрәкәт, гамәл һәм бу гамәлне hiç de hoplamışa bulmayı. Biz barыбыз да беләбез, шул авылда булган коточкыч хәлләрне, шуңа күрә без монда шул максат белән килдек инде. Күп булмаса да акчалата булышырга тырышабыз. Альтернатив музыка концерты да бик кызык яшьләр өчен дә, өлкән кешеләр өчен дә, чөнки татар музыкасы бер урында тормый, һаман да үзгәрә бара. Кеше дә бик күп җыелган. Шулай итеп менә ике максатны берләштереп шундый матур концерт уза булды. Без йөгерәбез, алар йөгерә дип. Алар йөгерәләр, без йөгерә дип.